hürmetli Prezidium, plenар отырышта катнашучылар, барыгызны да мәркәзебез Казанда узучы 17-нче Татарстанның эшлекле хезмәткәрләре форумында сәламлыйм һәм пленар утырышын ачык дип игълан итәм. Безнең утырышта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнаша. Бүгінгі утырыш Россия Федерациясының 60 төбәгеннән 13 чит илдән килгән барлыгы 380 татар эшмәкәрләре катнаша. Шул ук вакытта утырышыбызда Татарстанның хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Думасы һәм Татарстан парламенты депутатлары, Россия Федерация төбәкләрендәге Татарстан Республикасы вәкилләре, Республикасының район һәм шәһәр җитәкчеләре, Татарстанның инвестиция агентлыгы, төрле ширкәт җитәкчеләре, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре, шәрәфле кунакларыбыз, чит илләрнең генераль консуллары катнаша. Залда утыручылар арасында безнең туган көндә үткәрүчеләр бар. Ул Рамил Аюпов, Самара шәһәре делегаты. Шуңа күрә ихлас котлыйбыз, исәнлек, саулык, уңышлар телибез. Бөтен дөнья татар конгрессы үз эшчәнлеген 2020 елда милләт җыены тарафыннан кабул ителгән татарлар гамәл стратегиясе нигезендә алып бара. Быел җәмәгать барыбызда беләбез, гаилә елы үтеп бара Россиядә. Шуңа күрә стратегиядә әйтелгәнчә, гаилә кыйммәтләрен саклау һәм ныгыту, гадәти гаилә кыйммәтләренә иярүгә юнәлде. 2024 ел шәхесләр елы нәтиҗәсендә без татар халкының олуг тарихын, бөек шәхесләрен дөньяга таныта алдык. 2024 елның илебез өчен иң зур вакыйгалары булды. 17-15 мартларда без Россия Федерация президентын сайладык. Күп милләтле халкыбыз Россия президенты Владимир Владимирович Путинның илнең бәйсезлеген ныгытуга алып барган курсын яңадан хуплады. Татарстан Республика рәисе Рөстәм Нургали Миңнехановның Татарстан Республикасы Дәүләт Советының еллык юлламасында бөтен дөнья татар конгрессы алдында милләттәшләребез белән эшләү форматларын камилләштерү дигән бурыч куйды. Бүгенге көндә махсус операция бара, егетләребез юлбарыслар белән көрәшә. Безнең Татарстан дигәндә 14 егетебез инде Россия герое исемен алды, орден, медальләр, меңләп алганнар бар. Шуңа күрә тылда ярдәм итә, ләкин безнең төп җиңү белән дигән теләк бар һәм шуның кырында хезмәт итәбез. 25 елда илебез Бөек Ватан сугышының җиңүнең 80 еллыгын үткәрә һәм шуңа күрә Милли шура тарафыннан 25 ел Бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм тынычлык елы дип игълан итте. 2024 елның иң төп чараларының берсе ул БРИКСның 16-нчы саммиты мәркәзебез Казанда узды. Республикабыз тарихында беренче тапкыр шундый югары дәрәҗәдәге халыкара чараның Татарстанны тагын да югары дәрәҗәгә күтәрде. Әлеге чара тарихка Казан саммиты исеме белән кирип калды. Бу бик зур дәрәҗә һәм улы казаныш. Россия президенты Владимир Владимирович Путин һәм чарада катнашучы илләрнең башка җитәкчеләре тарафыннан саммитны оештыру һәм уздыру эшләренә иң югары дәрәҗәле һәм бәя куелды. Мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич, Казан саммитын оештыру җаваплыгы сезнең җилкәгә төште. Бөтен татар дөньясы БРИКСның узуын күзәткәндә, Татарстаныбыз халкыбыз өчен чын күңелдән горурлык хисләре кичерде. Казан шәһәрендә БРИКСның узуы ихлас йөрәктән дип әйтәм, халкыбызның берләштерүче иң мөһим факторларга әйләнде. Шуңа күрә үзебезнең эшне башлап җибәрәбез һәм игътибар экранга. 4200-гә якын авыл бар, татар авыллары. Бу авылның эштәлеге менә эшмәкәрләр дә сездә. Быелгы форум илебезнең башлыгы игълан иткән гаилә елы һәм Милли шура тарафыннан игълан иткән шәхесләр елында уза.
елде тез генә bir жыл içinde 80'e yakın yurt salınıp çıktı da anda kişiler işli başladı. Yok aldı. Biz көрсәттек. Бәйрәм ул иток түгел, ул баш. Yörükte mesela dinni saklasan, dinni saklasın, dinni saklasan, dinni saklasın. Buna şunu bakıp diye Tatar milletine. Хотим, чтобы история bilgimiz keladi. Bu biz bilamiz, что biz Kazan Tatarlari. Biz birge, bizning kech birdamlikda. Мы понимаем, что у нас очень крепкий тыл. Biz yüzümüzge выбрали свой путь еще на 4 yılda ilk aldık yüzümüzün yaratkan şehrimizde. За Родину. Если не мы, то кто? И для нас никогда нет вопроса. Надо, значит, надо. Что бы нас ни говорили, это наша земля. Муса Джалиль – вдохновитель и гордость татарского народа. Мне кажется, очень важно, что вот этот бюст установлен здесь, на территории школы. Это территория, где 1100 лет назад наши предки приняли ислам на государственном уровне. Я давно реализовал Это очень самобытный, интересный, быстро развивающийся регион нашей страны. Регион может гордиться своими людьми, трудолюбивыми, талантливыми и своими темпами развития. Жамағат, біз енді 3-ші күнні эшлейбіз. Бірінші күнні біздің 1000 еллық майданында махсус операция жағынан жеңілдіріп, ялдырып қайтарған дұшман техникаларын қарадық. Жол уақытта біздің білен радик достығыз «Қора Урман» фильмін қарадық. Муса Жәлилнің һәм жәлейшілері нешік күреш алып барғандарын. Кеше енді біз Менделеевск өлкәсіне барып, алғарышлы үсіш территориясын қарап қайттық. Бик шыраклы, бик моторлы һәм сифатлы очрашулар булды. Һәм шушы форсаттан файдаланып, инде безнең бөтен форумда катнашучылар исемендә Менделеевск муниципаль районы башлыгы Ратмир Илдар улы Биляевка һәм аның командасына зур рәхмәтләрне җиткерәбез. Регламент нигезендә 7 минуттан артык булырга тиеш түгел. Сөз Татар Конгрессының милли шура әгъзасы, Ырымбург өлкәсе төбәк татар милли мөхтәрияте рәисе, Ырымбург өлкәсе закон чыгару җыелышы депутаты Илдус Ятгар улы Дәүләтовка бирелә. Рәхмәт итегез.
Hurmatli Rustam Nurgaliyevich, muhtaram kollegalar ham qonaqlar. Sizning alda chiqish yasarga mümkünlük berganingiz uchun zo'r rahmat. Uzib boruvchi 2024-yil Orenburg Tatar milliy madaniy avtonomiyasi uchun voqealarga boy bo'ldi. Sizni sinovlardan boshlayman. Yazın bizde kuchli suv bosuvi bo'ldi. Ülkede hatta federal darajadagi odatdan tış hal e'lon etildi. Tabiat qazosi arkasında 37 ming kishi, 14 ming yer, 70 turar punkt zarar ko'rdi. Bu voqealar birdamlikning nindi zo'r kuch ekanini ko'rsatdi. Sizga Rustam Nurgaliyevich ham barliq Tatariston xalqina, butun dunyo Tatar kongressina humanitar yordam ko'rsatganingiz uchun zo'r rahmat. Tatar kongressi yordami bilan xalqqa 12 tonna humanitar yek, 20 ming litr suv taratildi. Turli tubaklardan yashagan millatdoshlarimiz da büyük zo'r yordam ko'rsatdi. Mordoviyadan Solidarность xayriya fondi 2 million so'mlik oziq-tulik jibardi. Samara'dan Kanikayev Fakhriddin Badardinov yetakchiligidagi do'stlik uyushmasi 1 million so'mlik yordam ko'rsatdi. Almat shaharidan Aqburi kurash federatsiyasi 1 million yordam ko'rsatdi. Bariga zo'r rahmat, hurmatli millatdoshlar. G'adi bo'lmagan situatsiyada oziq-tulik to'la har paket, har shisha suv Bigrakda qadrli deydi. Ülke halkı bu balada yalgız bulmağın milletdaşlarımız terak buluğun tuydu. Bizim avtonomiya a'zolari da ziyan ko'ruvchilarga yordam etu aktiv qatnashdi. Alar Orsk, Sakmar, Saraktash rayonlaridan barlig'i 2 million so'mlik yordam ko'rsatdi. Bundan tış biz ildagi voqealarga da betaraf qola olmaymiz. Bizning uyushma 2022-yildan maxsus harbiy operatsiyada qatnashuvchilarga yordam etadi. Uzib boruvchi yilda da avtonomiya a'zolari soldatlar uchun mashinalar, kvadrokopterlar, generatorlar, oziq-tulik ham boshqa kerak-yaroqlarni to'plab uzatdilar. Uyushmamiz volontyorlar yordami bilan gospitallarda yotgan soldatlar uchun konsertlar qo'yilgan, ularga bo'laklar topshirilgan, yuridik ham psixologik yordam ko'rsatildi. Shulay ülkenin har masjidi qarshisida tegu sexlar ishlaydi. Anda kiyim salom, maxsus setkalar quriladi. Orenburgdagi ijtimoiy turkumlar ishini da to'liq etasim keladi. Tulilesk rayoni avtonomiyasi raisi Abdurashidova Alfiya Kamilqizi tarafından uyushtirilgan biz birga turkumi ayrim e'tiborga loyiq. Haligi uyushma harbiylarimizga 27 million so'mga kerakli texnika, oziq-tulik, 33 mashina topshirdi. Bu sang'ana to'g'ri do'stlar. O'rtaq zo'r ish natijasi. Shulay Abdulina rayoni avtonomiyasining raisi Zaripova Zilla Abdurahmon qizi uyushtirgan pomosh свои xayriya fondi a'zolari 2 yil ichida 15 million so'mlik yordam ko'rsatdi. 8 mashina, 1 mototsikl ham boshqa ko'p kerakli ayyorlar jibardi. Ular maxsus harbiy operatsiyada qatnashgan yurtdoshlari bilan ilimtada turalar. Ham humanitar yukni o'zlari iltib topshiralar. Hozir shaxmatli voqealarga ko'chib. Orenburg o'lkasi gubernatori xizmatimizga zo'r bayo berdi. Ham avtonomiya a'zolarini medal bilan bo'laqladi. Bu medallar bizning birdamligimizni ko'rsatadi. Biz giroylarimiz botirligi to'g'risida unutmasga tegish. Bu yil 12 noyabrda Orenburg yurtdoshlarimiz Rossiya giroylari Jantas Jaldinov, Dmitriy Novoselov ham rais Mustafinga ustoz ashuv tantanasi bo'ldi. Haligi ishda avtonomiya a'zosi Rustam Bekov 2 million so'm ko'lamida yordam ko'rsatdi. Bu memorial haykalgina tug'il. Giroylarimizning esdaligini hurmatlab, o'sib keluvchi bugunga vatan oldidagi bo'lish o'rnida darslar beru o'rnida. Avtonomiya 118 yillik tarixi bo'lgan Husayn Yamashev ismidagi kitobxona bilan tig'iz ilimdadadir. Orenburg shahari boshlig'i avtonomiya murojaatidan so'ng Musa Jalil o'qigan madaniyat o'shag'ina 300 kvadrat metr ustama maydon berdi. 2004-yilda avtonomiya shu maydonda zamoncha kenglik bulduruga 1 million so'm ақша bo'lib berdi. Haligi proyekt adabiyot,
мәдениетimizni саклауга ынтылуыбызны күрсәтә. Бу юнәлештә башкарган һәр эш балаларыбызның киләчәгенә өлеш кертү икәнен дә онытмаска кирәк. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт драма театры Татарстанда читтә эшләүче өч театр дәүләтенең берсе. 2025 елда театр дәүләт статусын һәм Мирхәйдәр Фәйзи исемен алган 35 еллыгын билгеләп узачак. Оренбургда беренче профессиональ татар театры барлыкка килүгә 120 ел тула. Быел Татарстан Республикасы рәисе Рустам Нургалиевич грант ярдәме белән театр сахнасында тормышы белән Оренбург белән бәйле күренекле совет дипломаты Карим Хакимовка башланган Кызыл Патша спектакле булды. Бездән бу спектакльне Чаллы, Салават, Москва шәһәрләрендә, хәтта Сауд Арабстанда да күрсәтәчәкбез. Бу проектның географиясын киңәйтү, милләтләр элемтәләрне ныгыту өчен мөһим адым булачак. Белгәнегезчә, Оренбург үзенең мамык-шәһәрләре белән дә таныклы. Шушы көннәрдә өлкәдә хәдәрчеклекне саклап калу максаты белән Оренбург шәһәрләре предприятиесе шәһәрләр мәктәбе ачты. Абсалямовлар гаиләсе 99 елдан бирле бу һөнәрлекне саклап калуга күп көч куя. Бүгенге көндә алар Россия буенча бердән-бер тулы циклдагы производство санала. Кәҗә үстерү, мамык эшкәртү, шәл бәйләү һәм әзер продукцияны сату, тарату барысы да аларның үз кулларында. Татарстаннан читтә яшәсәк тә, бездә татарлык хисе бик көчле. 2016 елдан хатын-кызларга калпак иҗтимагый оешмасы татар мөхтәрияте канаты астында яшьләр, балалар белән бик актив эш алып бара. Бүгенге көндә өлкәбезнең 17 районында оешманың 17 бүлекчесе эшли. Оешманың иң зур проектларының берсе Татар кызы. 2017 елдан башлап, әлеге бәйгедә өлкә кызларының иң лайыклары чыгыш ясый. Елда кызларыбыз финалга уза. Быел Сарыкташ кызы Алсу Байгелдина Пенза өлкәсендә узган бәйгедә гран-при ясый булды. Һәм сезнең бүләгегез Лада гранты бездә Рустам Нургалиевич. Димәк, Татар кызы 2025 Оренбург өлкәсендә узачак. Әлеге вакыйга төбәкара элемтәләрне ныгытачак. Мөхтәрәм җәмәгать, киләсе ел бик җаваплы. Татарстан халкы рәисен сайлаячак. Татарстан рәисе бөтен татар халкының рәисе. Рустам Нургалиевич, без сездән башка татар дөньясын күз алдына китерә алмыйбыз. Шуңа күрә, Рустам Нургалиевич, бөтен форум делегатлары, бөтен конгресс исеменнән алдагы сайлауда үзегезне тәкъдим итүегезне сорайбыз. Бик зур рәхмәт. Су басу дигәндә инде башта Орски булды, аннары безнең Омскига барып җиттек, Төмәнгә барып җиттек. Татар авыллары күп булды, ярдәмнәр күп булды. Шуңа күрә Омски шәһәрендә дә күп эшләр эшләнде. Мин Омски ягыннан килгән. Радик Минихановка сүз бирәсем килә. Ул безнең Омск өлкәсе татар Милли мәдәни мөхтәрия иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, Василий Гаязович, Газиз милләттәшләрем, сездә мәркәзебез Казанда шушы трибунадан сәламле булуыма бик шат. Омская область традиционно является местом проживания татар, более 42 тысяч человек. Часть проживает в городе Омске, большинство в северных районах области. Всего в регионе 48 населенных пунктов с компактным проживанием татар. 8 мая в Усишимский район пришла большая вода. Резко вырос ее уровень в реках Иртыш и Ишим.
Вода зашла в 517 жилых домов. 19 населенных пунктов оказались отрезанными от районного центра и федеральных дорог. Пострадали татарские деревни Ателинки, Ашиваны, Кайнаву, Тюрмитяки, Большая Тибедя и Барбуль. Уже с первых дней наводнения мы почувствовали помощь Республики Татарстан. 120 тонн гуманитарного груза поступило в зону федерального ЧС Устишимского района Омской области. Пользуясь возможностью от лица жителей татарских деревень, пострадавших от паводка, и лично от губернатора Омской области Виталия Павловича Хаценко, выражаю искренние слова благодарности за оказанную помощь вам, уважаемый Рустам Нургалиевич, всем жителям Республики Татарстан и Всемирному конгрессу татар. В тяжелые жизненные моменты очень важно чувствовать поддержку и ощущать единство народа. Ихтибар экранга. Җәмәгать, без былтыр янган булса, быел инде батабыз. Татарстаннан да айрым гуманитарий ярдәм бигрәкләр чиста су җиткерелде. Огромное вам, татары, наше спасибо. Огромное. Их журнале. Абеля килде ишимда. Метр 70. Думаем, дальше будет. А вот уж мама. Если мы, то кто? Кто будет жить? Все равно уехать в родные края. Дүртенче тапкыр шушы төбәккә киләбез. Ярдәм караваннары белән дә бик күп ярдәмнәр юлландырылды. Аллага шөкер, алып килеп торадылар. Даже более 120 тонн гуманитарного груза, за что мы благодарим лично Раиса Республики Татарстан, Оксану Мишминиканова, весь народ Республики Татарстан. Бүгін күні олдық Татарстандан юбон гуманитарный помощь, ондай әйбәт-әйбәтнейлер ебәргәнсіз. Мол суйғанша біз итле, уже вот это олдынче гуманитарный помощь келді. И біз очень благодарны, что сіз бізді беде не оставили. Бүгін әбәтілді зор вақиға, қазір білемінде яңа клуб ашылашақ көресің. Bu ilde İrtiş buyu Soban tuyunda Tatarutları var idi bek bina şunun en zor yurdu şuşu Ebergül ağlına koytarıp koyuldu. Слов нет таких, чтобы высказать свое это. Зур Рахман, Зур Рахман. От всех жителей деревни Барбуль. Рустам Нургалиевич, Хайвон сәламләр әйтің, рахмәтләр әйтің бізде. Biz aytamiz, kelajakda bizning 26-yilda Subhanallah Omskiy shahrida federal sabanto'y bo'ladi. Aniq 25-yilda Ashyo'na avulida biz Tatar utarini ko'taramiz, ham maktabimizga beramiz Abdulla To'qay ismi bilan aniq haykalini qo'yamiz. Tatar xalqi har yoqda deb baxtli xalq. Baxtli bo'ling. Tatarstan'a rahmat. Tatarstan biz olmasa biz bu klubni kurmaganda bo'lur edi. Уважаемый Руслан Нургалиевич, за последние годы при вашей поддержке проводятся значимые мероприятия для татар Омского Прииртышья. Строительство подворья сибирского бухарского татарина в деревне Уленкуль, восстановление 50% домов после пожара в деревне Каракуль, строительство татарского подворья в Бочеречи, там же получение земельного участка и благоустройство татарского кладбища. Проведен второй международный иртышский сабантуй в городе Омске.
восстановлено 6 татарских деревень после наводнения и оказана гуманитарная помощь жителям этих сел на сумму более 110 миллионов рублей. Открытие сельского дома культуры в деревне Баргуль. Впереди серьезные планы на 2025 год. Дать имя Кабулу-Тыкая средней школы в деревне Ашиваны. Построить и открыть памятник, там же открыть татарское подворье. В городе Омске построить и открыть памятный бюст герою Советского Союза Мусе Джалилю и назвать сквер его именем. Планы на 2026 год. Организовать празднование 800-летия старейшей деревни Омской области Ашиваны. В городе Омске провести федеральный сабантуй. А в 2028 году в Бачереченском районе провести всероссийский сельский сабантуй. Приглашаем вас, Руслан Нургалиевич, и всех присутствующих на наше мероприятие. Мин сезнен бурагызга, кадрле милләттәшләрмә, исәнлек, саулык, узын гомер, җан тынычлыгы, вахит телем, без бергә, без бердәм, һәм көчле, татар булып тудык, татар булып калабыз. Җәмәгать менә безнең ике чыгыш ясаучы җитәкчеләр, алар инде төп оештыручылар булды. Шул вакытта исем фамилияләр әйтелсә дә, тагын бер әйтәсем килә. Менә инде шушы Омск лигендә дә безнең арада җитәкчеләребез, эшмәкәрләребез менә Тамир Алимбаев утыра, иң беренчеләрдән булып миллионнан артык ярдәм итеп һәр вакытта да булды. Бик рәхмәт. Менә бер апа әйтте бит, хәзер декабрьгә хәтле итле булдык дип. Ул консерваларны безгә Әнвәр әфәнде Әминов үз компанияны белән җибәрде. 250 коробка алып килде, һәр бер коробкада 36 консервы. Шуңа күрә шул ук вакытта әйтәсебез килә менә Фахруддин Конюкаев, шул вакытта Илдус Давлетов һәм күпләр Ринат Насыров Төмәнгә мин шалтыратып сорагач, нәрсә белән ярдәм итик дигәчтем, ул әйтте: Василий, сез бүтәннәргә ярдәм итегез, без монда үзебез башкана да ярдәм итербез дип. Шуңа күрә барыбызга да бик зур рәхмәт. Өзбекстан Республикасының кейтеринг хезмәте күрсәтү предприятиеләр ассоциациясе рәисе Илсур Гайфуллинга бирәм. Рәхмәт. Я рад приветствовать участников и организаторов форума «Деловые партнеры Татарстана». Мин дөньяда иң зурлар дан булып саналган Өзбекстан татарлары диаспорасына тәкъдим итәм. Бүгенге көндә Өзбекстанда 340 меңгә якын татарлар яши. Представители культурных центров имеются во всех 12 регионах страны, также представлены, конечно, в столице нашей республики. Без бик актив турмыш алып барабыз, безне үстерәбез, мәдәни тормышыбыз бик бай, Аллаһка шөкер. Сабантуй бездә белгеләп үтүче иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Без татар тарихи дип исемләнгән фильм ташыдык. К слову сказать, праздник Сабантуй настолько массовый и настолько популярный в Узбекистане, и он по праву занимает почетное 3-е место по массовости. Впереди Сабантуя только наши национальные праздники, День независимости и Навруз. На наши праздники собираются много людей разных национальностей, разных конфессий. Мероприятие проходит весело, организованно, и в этом огромное участие принимает наша молодежь. Наша молодежь очень активна, и многие из них учатся и приобретают первый трудовой опыт в Узбекистане. К слову сказать, в Узбекистане, в городе Джизак, был открыт филиал Казанского института, КФУ, и это мероприятие вызвало особый ажиотаж среди студентов и молодежи, потому что там очередь просто неимоверная. И, конечно же, за это хочется сказать особое спасибо руководству Российской Федерации и руководству Республики Татарстан. Знаем, что татары оставили свой след в истории своими добрыми делами,
в области образования в том числе. Например, в Узбекистане знают, что в прошлых веках татары, татарские купцы, продавая свое имущество на вырученные деньги, печатали и передавали научную литературу, литературу мусульманского толка. Об этом помнят, об этом говорят и сегодня. Соңғы вақытта Татарстан белән Узбекистан арасында мөнәсәбәтләр нык үзгәргән. На сегодняшний день очень много бизнес-проектов между Татарстаном и Узбекистаном. Постоянно растет валовый оборот. И мы, татары, проживающие в Узбекистане, неимоверно рады тому событию, тем событиям, которые сейчас происходят. Активность татарских бизнесменов на территории Узбекистана, активность узбекских бизнесменов на территории Татарстана. То, как складываются дружеские и братские взаимоотношения руководителей наших, нас, конечно, не могут не радовать. Когда наши президенты встречаются и улыбаются друг другу, улыбаются, я уверен, все татары Узбекистана. Сегодня я хочу показать вам фильм о наследии татарской общины в Узбекистане. Пожалуйста, внимание на экран. История татар в Узбекистане. Это история большой социальной общности, людей татарской национальности, оказавшихся вдали от родины, в иноязычной среде, в иной культуре. Мы жили в глухой узбекской махале, и все было нормально. Никто никого никогда не присыл, такого не было. Почему татар считают хитрыми? Татар считают хитрыми? Кто это так говорит? Кстати, не то Иван Грозный, не то у Петра тоже мама татарка. Лично для меня быть с татарином очень комфортно. В новой редакции Конституции сказано «единый народ Узбекистана». Поэтому говорить о том, какая татарская диаспора отдельная и так далее, нет, мы живем в одной большой многонациональной семье. То, что происходит в последнее время с татарами в Узбекистане, и с Татарстаном, и Узбекистаном, это меня очень радует. Это тизер. Сам наш полуторачасовой фильм выйдет в декабре, и мы обязательно найдем возможность предоставить вашему вниманию этот фильм. Документальный фильм Узбекистанда татар общинасының көп ғасырлық тарихи турында. В фильме говорится о вкладе нашей общины в образование, торговлю, культуру, а также о том, как татары сохранили собственную идентичность, становясь частью узбекской общины. В фильме затрагивается период XVI века и до наших дней. Показывает адаптивность нашего народа, их крепкие связи с родной культурой и взаимные влияния с узбекской. Фильм получился у нас очень интересный, надеюсь, вы его оцените. Повествование затрагивает как времена процветания, так и испытания, подчеркивая стойкость и важную роль татар в формировании многокультурного облика Узбекистана. Шуны да белгілеп үтесім келе, Өзбекстанда татарлар бек көп. Бізге келсеңіз, алар сізні құрметлі қонақтар оларға қаршы алачаклар. Рахмет етіңіз. Рахмет. Біздің қаршыда әр уақытта да рәйсіміз Рустам Нұрғалиевич шундай бурыш әрбір ауылдан шыққан егетме, қызмы өз мүмкіндігі болған сайын ауылына ярдәм итеп торырга тиеш, аны саклап калыр өчен. Безнең төрле эшмәкәрләр бар, төрле мөмкинлекләр бар, ул сабан той дибезме, ислам динендә бәйрәмнәр дибезме, колхоз ягыннан, фермерлык ягыннан ул Татарстанда ныклап эшли, шундый ук безнең егетләребез бар чит өлкәләрдә дә. Менә шул Җәлил һәйкәлләрен куйганда, Тукай һәйкәлләрен куйганда без Конгресс нигезендә бюст бүләк итәбез. Калганнарын алар үз акчалары белән эшлиләр. Чаралар үткәргәндә, сабан тойлар үткәндә һәм үз авылларына кайталар. Менә мен шушы егетләр арасыннан сайлап алып, Пермь крае Барда районыннан килгән Ильяс Гимаддиновка сүзне бирдем. Алар 5 бер туган брат. Шуңа күрә үз якларына Бардага менә
һәм ныклап рәхәтләнеп ярдәм итәләр. Менә бу үрдәк һәм ул берәү генә түгел, алар шундый күп. Рәхмәт сезгә. Сезгә. Хәерле көн, улы хөрмәткә лаеклы Рөстәм Нургали улы, хәерле көн Васил Габдулгаяз улы, хәерле көн мөхтәрәм милләттәшләр, җыенда катнашучылар. Барчагызга Пермь крае һәм бер гасырлык тарихы булган Барда районы халкыннан кайнар сәламнарыбызны җиткерәм. Һәр елдагыча без Казанга зур делегация белән эшмәкәрлекне үстерү буенча зур тәҗрибә алу өчен киләбез. Татарстанда күреп сокланырлык, үрнәк алырлык эшләр бихисап күп. Кайсы гына тармакны алма, авыл хуҗалыгы дисеңме, сәүдә һәм көнкүреш хезмәтләре күрсәтүдәме, мактауга лаеклы бик күп мисаллар китерергә була. Шушы югары нәтиҗәләр безнең өчен өлге булып тора. Аларга таянып, эшчәнлек алып барабыз, камилләшәбез, үсәбез. Без Гыйманутдиновлар гаиләсе ярты гасырдан артык элек 1966 елда барлыкка килгән. Әтиебез Исмагыйль Сәләхетдин улы 40 елга якын машина йөртүче булып эшләгән, таң белән эшкә киткән, үз гомерен шушы авыр хезмәткә багышлаган. Аның исеме мактау тактасына еш языла иде. Әниебез Фәнира Искәндәр кызы үз гомерен үсеп килүче буынны тәрбияләү белән бәйле рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләп, лаеклы ялга чыкты. Без бер артлы 5 малай тудык. Сөләйман, Салават, Илдар, Ильяс һәм Илсаф. Менә Рәкәшем Илсаф монда залда утыра. Эшмәкәрлек күнекмәләрен без балачакта ук үзләштердек дисәк тә булады. Кичкенәдән тик тормадык, гел ни беләндер шөгыльләндек, кызыксындык, эзләндек. Хәзер исә без үз эшебезне булдырган һәм игелекле эшләр өчен танылу алган кешеләр. 2012 елда нефть һәм газ сәнәгатенә транспорт хезмәте күрсәтүче Транском ширкәтен төзедек. Безнең оешмада хезмәт сөюче тырыш 500-дән артык кеше эшли бүгенге көнгә. Аларның күбесе Барда җирлегеннән, күрше районнардан, төбәкләрдән дә килеп хезмәт куючылар да бар. Алар арасында туганнар, дуслар, авылдашлар күп. Кайдан гына килсәләр дә, кем генә булсалар да, аларның һәммәсе безнең оешма өчен кадерле хезмәткәр. Шуны әйтергә кирәк, хезмәткәрләребезнең 80%-ын татарлар тәшкил итә. Шуңа күрә дә инде үзебезнең оешмабызны Татарлар транспорт компаниясе дип атадык. Илебез чигендә барган вакыйгалардан без дә читтә калмадык. Махсус хәрби операция шартларында волонтерлык белән актив шөгыльләнәбез. Якташларыбызга ярдәм итү бүгенге көндә төп бурычларыбызның берсе. Без аларга беренче дәрәҗәдәге кирәкле товарларны илтүдә булышабыз, кием салым алуда адреслы ярдәм күрсәтәбез. Безнең тарафтан хәрбиләребезгә гуманитар ярдәм һәр даим күрсәтелеп тора. Махсус хәрби операциягә анда катнашучыларның ихтыяҗын канәгатьләндереп, махсус җиһазландырылган 2 яңа УАЗ автомобиле җибәрелде. Кеше ватанына ярдәм итү хәйриячелек акты түгел, туган төбәгенең киләчәгенә өлеш кертү. Туган авылыбыз Күдик җирлеген үстерүне шулай ук үзебезнең төп бурычыбыз дип саныйбыз. Авылыбыз белән тыгыз элемтәдә яшәүче егетләрбез. Юлларны, зират кыймаларын төзекләндерүдә, янгын сүндерү техникасын яңартуда булышабыз. Шулай ук мәдәни масса күләм спорт чараларын оештыруда да ярдәм итәбез. Чараларда җиңүчеләрне һәм катнашучыларны бүләклибез. Мәчетләр мөселманнарның рухи тормыш үзәге булып тора. Без аларга финанс яктан ярдәм итәбез. Төзекләндерүдә, чаралар оештыруда булышабыз. Төбәктә көн күрүче дин кардәшләребез өчен ифтарлар үткәрәбез, мохтаҗларга ярдәм кылу сузабыз. Татар мәдәнияте кабатланмас йолаларны, телне, музыканы, сәнгатьне, аш-суны үз иченә алган бай мирас ул. Без халкыбызның милли байлыгын кирәнрәк белергә һәм сакларга омтылабыз. Үзебез дә җырга моңга гашыйк кешеләр. Җырлыйбыз, музыка корылларында уйныйбыз, шулай ук яшь талантларга да ярдәм итәбез. Җирле коллективларны милли киемнәр белән тәэмин итүдә булышабыз. Мәдәни чараларга һәм конкурсларга бару өчен транспорт бүлеп бирәбез.
Milletimizin görkəm ғұрып-ғadətlərin üz eşine жиған, milli oyunların üzüne toplagan bayramımız Sabantoy da avlımızda yıl sayın kütüp alına. Udik Sabantoy'u soңғы yıllarda dostluk hem birdemlik simvoluna әверілді. Çünkü bu bayramga bizning hem көрші rayonlardan gına түгел, көрші төбәкләрдән de milletәшләр жыйыла. Нинди bayram bulmasın, аны жыр моңсыз күз алдына китереп тә булмый. Bayram мәҗлесләребезне дусларыбыз, Tatarstan artistlары, çıgışları bizi. Elbette biz barda jıyın bayramın ütkərüdə də qatnaşabız, at sportun üstürüdə ayrım ixtibar birəbiz. Şista xanlı atlarımız milli bayramda aldınğı urumlarda dura. Şunusu ixtibara layık. İşləp tapqan malımızdan biz başqa işlərə də sallı ülüş kirtəbiz. Daimi rəvişdə iğənəşilik bilən də şüğüllənəbiz. Bilgili işimizni yana dərəcəyə көтәрү, уңайлырак итү өчен әле күп тырышлык куясы бар. Татарстанда алган тәҗрибә безнең өчен зур әһәмияткә ия. Ул безгә тагын да тырышыбрак, максатчанрак эшләргә көч дәрт бирәчәк. Белгәнегезчә, күптән түгел безнең барлабызда зур дәрәҗәдә бөтен Россия авыл Сабантуе уздырылды. Шушы бәйрәмне булдырган Татарстан Республикасына Рөстәм Нургали улы сезгә, Пермь крайы губернаторы Дмитрий Николаевич Махонинга, Василий Абдулгаяз улына, район башлыгы Халил Газбулла улына рәхмәтләремне җиткерәм. Зур горурлык белән әйтәм, бүтән Россия авыл Сабантуйлары Барда җирендә инде 2нче тапкыр уздырылды. Шул Сабантуй кысаларында Бардада 2013 елда Тукай һәйкәле, 2024 елда Муса Җәлил һәйкәле ачылды. Моның өчен дә зур рәхмәт сезгә, Рөстәм Нургалиевич. Алга таба да Татарстан белән Барда дуслык күперен ныгытучы чаралар күбрәк булыр дип ышанып калабыз. Без эшмәкәрләр һәр вакыт шул чараларда үзебезнең өлешебезне кертергә әзербез. Республика җитәкчелегенә, бу җыенны оештыручыларга делегациябыз исеменнән зур рәхмәтләремне җиткерәм. Бик зур рәхмәт. İlyas dostumuz, bütün тугандарыбызга форум исеменнән тагын рәхмәт. Әнигезгә рәхмәт, шуңа күрә шулай бергә булып, әниләр исән чагында без балалар булып калабыз. Хәзер мин сүзне Башкортстан Республикасы нәшер итүче Диләфрүз газетаның оештыручы Галия ханымга бирдем. Рәхмәт итегез. Hürmetli Rüstem Nurgali ullah, milletteşler, kollegalar, konaklar, Kuyaşlı Başkurtistan'dan paylar selamlar alıp geldim sizge. Hele Kuyaşlı En başta hocalarga, bütün Dünya Tatar Kongresi'na, şuşu forumga çakırgan için rahmetini bildiresim kile. 51 ay elikkine, şunday matorluk çarada jurnalistler forumuna çakırganlar idi. Görəsən, biz qazanlarında qaynab yatmasınlar ələ deyib, bizlə qazanda qaynasın deyib, bizni dağı şapırdılar. Biz indi qazanğa hər vaxt şatlanıb, aşqınıb kiləmiz. Sizni hürmət edəbiz, uğuşlarınızı күзәтіп barabız, ayrıca xalqara arenadağı uğuşlarınızға, qazanışlarınızға qarab sıqlanabız, qururlanabız bizdə. Aferin, siz şundan da qudurasınız. Dilafruz gazetine kelgəndə, ol Ufa şəhərində 2010 yılının oktyabr sonunda ayında dünya gördü. 14 yıllık bizim Başkurtistanda Vatan kızlar üçün Tatarşa gazet jurnal bütünlüğü yok idi. Şuna göre de naq mana şunday basma çıkarу maqsadını qoydu. Tövde 2 sene çıqqandan soң gazetni başqa төбәкләрдән də soray başladılar. Şol səbəblə 2011 yılda Dilafruzni indi bütün Rusiya boyunca шығарылып etib Türkiye'de. Basmamızın isimine gelsək, Dilafruz farsı sözü, süyüklü, solu, nəfis, gönlü üzünə tartıb duruşu, quvandırışı, yuvatuşu məqnələrini anlatar. Həm oxucularımız aytımınca bizning Dilafruz da onlar üçün dost da, quvandırışı da, direkt dayanışda bulub duram. Әлі қашаңына көңіл түрінде ертен қиялны тұрмышқа ашырып, güzel zatlar үшін махсус басманың тәугі санына жан ұрған едік.
гәзитне басмага тапшыргач, дулкынланып һәм бераз борчылып та укучыларның хөкемен көттек. Диләфрүз үз юлын, үз укучысын таба алырмы? Алда аны ни көтә? Бүгенге көндә ныклы ышаныч белән әйтә алабыз. Тапты Диләфрүз үз юлын, үз укучысын тапты. Табып кына да калмады. 2018 елның 1 яртыеллыгында Русия буенча үткәрелгән лидер поэтический конкурсында иң күп тиражлы 10 региональ басма арасында 5-нче урын алды. Бу бик җитди казаныш, укучыларыбыз тарафыннан зур ышаныч. Һәм без бу ышанычны акларга тырышабыз. Бүгенге көндә Диләфрүз гәзите Русияның 50-дән артык төбәгендә яздырып алдырыла. Гомум тиражыбыз 10 мең. Әйткәнемчә, инде 14 ел үз кыблабызга тугры калып, үз юлыбыздан барабыз. Ай сайын илебез буйлап һәр йортка, һәр гаиләгә бик яхшы хәбәрләр, изге теләкләр белән ашыгабыз. Берсенә-берсе кызыклы геройлар, динебез турында тирән мәгънәле язмалар, изге дугалар, яңадан-яңа фәһемле хикәяләр, күңел түреннән ургылып чыккан шигырьләр, сәхнә иленнән яңалыклар, файдалы киңәшләр, иң тәмле аш-су рецептлары һәм башка көндәлек тормышыбызда кирәкле рухи азык бирүче, күңел җылысы белән сугарылган язмаларыбызны укучыларыбыз тарафына юллыйбыз. Гәзитнең иң тәүге санында ук биргән сүзебезне тотып, сәясәттән ерак торабыз. Реклама да бирмибез. Бу гади булмаган заманнарда бераз онытыла башлаган төшенчәләр, мәрхәмәтлек, намус, тугрылык, дин, туган ил, хезмәт, әти-әни, мәхәббәт, гаилә, бала, туган тел кебек мәңгелек темалар һәм рухи кыйммәтләр турында сөйлибез. Безнең өстебездә тик Аллаһ Тәгалә генә. Тегене яз, моны язма дип әйтүче юк. Ходай күңелебезгә ни сала, шул турыда язабыз. Һәм җавап итеп укучыларыбыздан иртәдән кичкә кадәр рәхмәт сүзләре тыңлыйбыз. Шушы түгелмени бәхет? Диләфрүзне хатын-кызлар басмасы буларак дөнья күрде дидем. Чынлыкта исә гәзитебезне бар гаилә әгъзалары белән яратып укыйлар. Шигырь хикәяләр язучы һәм язмаларын безгә юллаучы авторларыбыз рәтендә көчле затларыбыз да җитәрлек. Гомумән, Диләфрүз укучылар арасында талантлы шәхесләр бик күп. Алар да ясый басманы. Шунысы куанычлы, укучыларыбыз әйтүенчә, гәзитнең һәр санын укып алалар. Кулдан кулга йөртеп укыйлар, җыеп каралар. Һәр хәрефен укыйбыз, кат-кат алып укыйбыз диләр. Күптән түгел генә бер башкорт авылыннан шылтыраттылар. Бөтен урамыбызда бер Диләфрүз алабыз диләр. Бер-берсеннән алып укыйлар икән. Тағы шалтыратып әйттеләр. Башта үзебез укыйбыз, шуннан күршеләр алып укыйлар, шуннан туганнар таратып алып китәләр дип. Шулай булгач, укучыларыбызның саны ким дигәндә 50 меңнән артык дигәнгә буладыр. Әйе, битләр ягыннан артмадык. Һаман 32 битлек булып чыгабыз. Кәгазьдә гәзитнеке генә кыйммәтлегә алыштырмадык. Чөнки һәр үзгәреш укучыларыбызга матди авырлык булып кайта. Язылу хаклары артуга китерә. Аның каравы, 2011 елдан бирле Диләфрүз гәзитен алдырган укучыларыбызга Татарстанның без бергә гәзитен бушлау тарату мөмкинлегенә ия булдык. Моның өчен инде беренче чиратта хөрмәтле Рөстәм Нургали улына, бөтен дөнья татар конгрессына, хәзер менә 13 ел хезмәттәшлек иткән Татмедиа акционерлар җәмгыятенә зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Алар җаваплы партнерлар, һәр килеп туган мәсьәләне көне сәгате белән һәм иң мөһиме уңайлы хәл итәләр. Тагын бик күп еллар шулай укучыларыбыз мәнфәгатендә уңышлы хезмәттәшлек итәрбез дип өметләнәбез. Кызганычка каршы, бүгенге көнне басма матбугат билгеле кыенлыклар кичерә. Укучылар мәгълүматны күбрәк интернеттан алалар, шуңа кәгазь басмалардан читләшәләр. Өстәвенә безнең укучылар күбрәк ул яшьтәге кешеләр, кызганычка каршы алар китәләр. Укыган, укый белгән олы кешеләр. Өметләнәбез инде балаларына телне тапшырып, балалары да дәвам итеп укырга безне дип. Инфляция, типография, почта чыгымнары көннән-көн артып, гәзит журналлар һәм укучы арасындагы күперләрне җимерә. Әмма без бар күңелебез белән тугры укучыларыбызга ышанабыз. Үзәнлек, матурлык илендә бергә калып,
Хатын-кызларның сихри дөньясына сәяхәтебезне Аллаһы бирсә, тагын күп еллар бергә дәвам итәрбез дигән яклы өметтә чыгышыбызны тәмамлыйм. Барыбызга да исәнлек, саулык, бәхет, башкарган эшләребездә уңышлар, гаиләләребезгә иминлек телим. Дөньялар тыныч, күкләребез аяз, күңелләребез шат булсын. Игътибарыгызга рәхмәт. Хәзер мин барга Зөфәр Мөхәммәтшинны чакырам. Ул безнең Төмән өлкәсенең Ягатград җаваплылыгы чикләнгән җәмгыятьнең оештыручысы һәм Төмән өлкәсе татарларының яшьләр мәдәни эшлекле үзәге оешмасы рәисе. Хөрмәтле Штаб Бергәлевич, Василий Гаязович, кадерле дуслар, мин исемем Зөфәр, Төмән өлкәсеннән булам. Себер татарларыннан сәлам. Зур рәхмәт сүзләрем әйтәсем килә бөтен татар конгрессына. Бик шат әлеге форумда катнашырга. Һәр ел җыелабыз монда. Бик дуслаштык тәбәнәкләр белән, үзебезнең татарлар белән. Аллаһка шөкер, әлеге форумда яңа элемтәләр табыла. Димәк, безнең эшләр алга бара. Сезгә Ягатград компаниясын тәкъдим итәсе килә. Безнең уникаль башланышыбыз ул җирле халыкның һәм экологик яктан чиста бизнесны үстерергә юнәлтелгән. Соңгы елларда сәламәт яшәү рәвеше тенденциясе һәм органик табигый продуктлары артуы күзәтелә. Бу безнең табигатьнең бай ресурсларына Төмән өлкәсендәге авыл һәм районнарда үскән җиләк, җимеш һәм гөмбәләр игътибар бирергә кирәк икәнен күрсәтте. Авыл халкы еш кына җыелган җиләк-җимешләрен сату кыенлыгы белән очраша. Алар базаларга чыга алмыйлар һәм продукцияларын дөрес бәйләү яки сату турында белмиләр. Бу безгә авыл һәм район халкы өчен уңайлы һәм атышлы саты мөмкинлеге тәкъдим итәргә шартлар тудырды. Безнең миссия авыл халкының шәһәр кешеләренә кадәр экологик яктан чиста җиләк, җимеш һәм гөмбәләр белән тәэмин итүнең булдырыклы чылбырын булдыру. Без югары сыйфатлы продукция тәкъдим итү белән бергә җирле җәмәгатьләрне дә аларга үз ресурсларынан акча эшләү мөмкинлеге бирергә омтылабыз. Без Төмән өлкәсенең татар авылларында яшәүче кешеләр белән хезмәттәшлек итәбез. Алар урманнарда һәм кырларда җиләк, җимеш һәм гөмбәләр җыялар. Сезон вакытында безнең команда ерак авылларга барып продукцияны кабул итә. Гадел бәяләр тәкъдим итә һәм хезмәттәшлек ачык шартларын тәэмин итә. Гомумән, халык белән эшләү безнең төп бурычыбыз. Идеяның уңышлары. Мәсәлән, Төмән өлкәсендә Ялтыр, Яркәү районнарында 15 авылда җиләк, җимеш һәм гөмбәләр күпләп үсә. Уртача бер авылда 3 кабул итү ноктасы бар. Һәм сезон вакытында бер нокта көненә 1,5-2 тонна гөмбә җыела. Халык өчен 1 килограмм 160 сум бәясендә кабул ителә. Уртача бер кеше 60-90 килограмм гөмбә җыя. Бу 10-15 мең сум чиста табыш бирә. Кабул итү нокталары Яркәү һәм Багай районында да бар. Безнең өстенлекләр. Безнең уңай якларыбыз монда без үзебез дә шул районнардан килгән авыл егетләре булганлыктан җиләк һәм гөмбә җыю урыннарыннан сәнәгать зоналары түгеллеген, юллардан ерак булуын, кыргый җиләк үскән тоташ урманнар булуын беләбез. Кабул иткәннән соң продукцияны һәр партиясын сыйфатына катгый контроль уза. Безнең үзебезнең җиләк һәм гөмбәләрен яңа табигый экологик яктан чиста һәм улану өчен куркынычсыз булуына гарантия бирәбез. Безнең экспертлар командасы барлык стандартлар һәм нормаларның үтәлешен күзәтә. Авыл халкы өчен файдасы. Үз хезмәтләренә һәм җыелган җиләк-җимешкә лаеклы бәя алу. Тәҗрибәбез һәм үсеш. Башта без җыйган шималны Кыргызстан
үстелген жилек жемиштерini машиналардан гана саттык. Соңынан склад арендалып, аны склад магазинга айландырдык. Һәм беренче Ягодград ачылды. Бүген без жыйган продукция Түмән шәһәрендә 7 кибет, Курганда 3 кибет, Тубыл шәһәрендә 2 кибет, Чиләбе шәһәрендә 2 кибет һәм Екатеринбург шәһәрләрендә сату нокталары аша тәкъдим итәбез. Ассортимент бүгенге көнгә күбәйде. Хәзер көндә безнең поставка Мордовиядан, Башкириядан, Хабаровсктан килә, Кыргызстаннан, Казакстаннан. Ай сайын Татарстан Республикасынан 5 тоннадан артык продукция алып барабыз Түмән ягына. Без киң ассортимент тәкъдим итәбез. Мәсәлән, майда без кайын җиләге, гүлдә кара җиләге, августта брусника, клюква, ак көмбә сатып алабыз. Һәм майдан октябрьгә кадәр авыл халкынан җиләк-җимеш җыябыз. Шулай ук Кыргызстаннан үстерелгән җиләк, кара җиләге, бөрелгән продукциялар безнең кибетләргә зур спрос бара. Атнасына Кыргызстаннан 50-гә якын тонна продукция үзебезнең кибетләргә алып кайтабыз. Продукцияның экологик яктан чиста булуын раслау өчен җиләк сертификациясы процессы уза. Бу җиләкне экологик яктан чиста итеп сату мөмкинлеге бар. Алдагы безнең максатлар шул җиләк-җимештән һәм гөмбәләрдән продукция җитештерү өчен цех ачу. Анда морслар, соклар, курутырга, зур кибетләргә чыгу, магнитка, пятерочкага, монеткага. Безнең Түмән өлкәсендә татар оешмаларының координацион совет эшләп килә. Аны Насыров Ринат Хәмзә улы җитәкли. Бу гамәлләр халкыбызны берләштерү өчен саллы нигез булып тора. Biz Түмән татарлары яшьләр проект белән авыл тормышында актив катнашабыз. Без хәзерге вакытта махсус хәрби операциядә булган туганнарыбызга, дусларыбызга нинди дә булса сәбәп аркасында бәләгә эләккән гаиләләргә ярдәм итәбез. Җирле халыкка ярдәм итү, бизнесның, төбәкнең һәм илнең батырлыклы үсешенә акча дип ышанабыз, ачкыч дип ышанабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Җәмәгать без шундый форумнар үткәргән вакытта, чыгышлар ясаганда, төрле безнең шәһәрләргә барганда, оешмаларны караганда, иң беренче әйтәбез, горизонталь нигезендә бергә эшләү, менә шу вакытта компаньоннар табырга була, арттыру чараларын карарга була, ничек итеп теге менә бергә яңа өлкәләрнең ачу нигезләрен карау. Шуңа күрә менә бу чыгыш шуның белән дә бәйле. Җәмәгать безнең чыгыш ясаучы теләүчеләр шундый күп булса да, әгәр дә рөхсәт итсәгез, мин хәзер тагын бер кешегә, хезмәттәшкә чыгыш ясарга рөхсәт итеп, шуның белән туктатырга дигән каршылар юкмы? Ул чагында сүзне Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Бөтен дөнья татар яшьләр форумы рәисе Райнур Хәсәновка тәкъдим итәм. Хәерле көн, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, әлеге форумда катнашучылар, кунаклар. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы инде 20 ел Бөтен дөнья татар конгрессы канаты астында бик актив эшләп килә. Безнең максатларыбыз ул татар яшьләрен берләштерү, татар телен һәм мәдәниятен яңа заманча формаларга салып, аны яшьләргә генә түгел, гомумән милләтебезгә тәкъдим итү. Шул максатларны ирешер өчен безнең ел саен дистәләгән проектлар тормышка ашырыла. Шуларның берсе ул «Мин татарча сөйләшәм» акциясе. Әлеге акция безнең 2006 елдан оештырыла. Үзенә күп төрле чаралар кертә. Шул чаралар арасында интеллектуаль уеннар, интернет акциялар, музыкаль бәйгеләр һәм дәүләт телләре турындагы законнарны күзәтү кебек чаралар. Әлеге акцияның төп вакыйгасы ул 26 апрель көнендә Габдулла Тукайның туган көнендә уза торган «Мин татарча сөйләшәм» гала-концерты. Быел без ул гала-концертны беренче тапкыр Казан кирмәнендә уздырдык һәм 5 сәгать эчендә безнең 15 меңнән артык кеше карап чыкты.
Киләсе елга әлеге проектка 20 ел туа, шуңа күрә без аны тагын да зурраграк масштабта эшләргә планлаштырабыз. Шулай ук безнең фестивальләргә килгәндә Дәртфест, Җәдидфест һәм Шәм базары дигән фестивальләр бар. Алар ел сайын 94 мең кеше катнашучы җәлеп итә. Аерым Шәм базары дигән фестивальне ассызыклап китәсем килә. Шәм базары ул шәһәр татар мәдәнияте һәм дизайны фестивале. Әлеге фестиваль төрле майданчыклардан тора. Дизайн маркет, дискуссион майданчыклар, мода күрсәтү, фото зона, чәй ашау зонасы, концерт, кино күрсәтү, балалар өчен аерым зона, күргәзмәләр, экскурсиялар, мастер-класслар һәм башка зоналар. Быел Шәм базары 24 август көнне узды һәм 40 меңгә якын кеше үзенә җәлеп итте. Мин үзем шәһәрдә туып үскән егет буларак, әлеге шундый шәһәр чаралары безгә бик мөһим һәм кирәк икәнлеген мин аңлыйм һәм шундый яшьләр безнең арада бик күп. Әгәр дә бу фестивальнең тарихына карап китсәк, 2013 елда бары тик милли дизайн стилендә эшләүче 13 дизайнер гына бар иде. Хәзерге көндә бер ай фестивальгә кала, без гаризаларны кабул итә башлыйбыз һәм 500-дән артык гариза килә. Димәк, бер ел эчендә нәкъ менә Шәм базары фестивале әлеге проект ярдәмендә бик күп кенә яңа, заманча, милли стильдә брендлар барлыкка килде. Димәк, әлеге фестиваль милли мөхитне генә түгел, кече һәм урта бизнеска да ярдәм итүче проект. Без аны бер көн генә оештырмыйбыз, аны ел буена дизайнерларыбыз белән, үзебезнең эшмәкәрләребез белән эш итәбез, ярдәм итәбез, укытулар оештырабыз. Киләсе проектыбыз шулай без Татар яшьләре форумы, милли мәгариф, белем алу проектлары өстендә эш алып бара. Шуларның берсе Ачык университет проекты, ул татар телендә өстәмә белем алу системасы. Әлегә безнең Аллага шөкер, татар телендә гыйлем бирүче остазларыбыз, галимнәребез бик күп. Алар белән без бергә татар телендә төрле кызыклы тарих, әдәбият, IT, ясалма фәһем, дизайн, бизнес темаларына офлайн, онлайн курслар төшерәбез, эшлибез. Хәзерге көндә Универ.Татар сайтында безнең 7 меңнән артык студент, укучы белем ала. Шулай ук безнең татарча диктант акциясе ел сайын көз көне 3 көн дәвамында бөтен дөнья татар телендә диктант яза. Быел ул күптән түгел генә узды, 8-9 10 ноябрь көннәрендә безнең нәтиҗәләр 10 декабрьдән соң билгеле булачак. Узган елны безнең 5 меңнән артык мәйданчык булды һәм 1 миллионнан артык кеше татар телендә бөтен дөньяда диктант язды. Шулай безнең Татарстан шәһәрләренә, регионнарга без Акыл фабрикасы дигән проекты белән йөрибез. Яшьләрне җыябыз, алар белән тәҗрибә белән уртаклашабыз, төрле мәйданчыклар оештырабыз, аларны борчыган сораулар буенча сөйләшәбез, чишү юлларын табабыз. Һәм инде нәкъ менә Акыл фабрикасы проекты ярдәмендә безнең төрле инициативалар барлыкка килде, шуларның арасында Ачык университет татарча диктант акциясе, 2017 елда полингваль мәктәпләр системасын концепциясе язылды. Һәм күп кенә төрле шундый инициативалар барлыкка килде. Шулай безнең төбәкләрдә, чит илләрдә татар яшьләр оешмалары бар. Һәрбер оешма үз эченә төрле клублар кертә. Шуларның арасында бизнес клублары да бар. Һәм инде бу юнәлеш буенча актив безнең Чиләбе, Төмән, Пермь, Мәскәү, Уфа, Самара шәһәрләре бик актив эш алып бара. Инде алга таба да без бу юнәлешне арттырачакбыз. Һәм инде хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, безнең 2025 елның апрель айында 9-нчы бөтен дөнья татар эшләре форумы узачак. Сезне біз анда шақырабыз. 23 апрельден башланып китә, 27 апрель белән тәмамлана. Форум бөтен дөнья буенча 800 яшь делегатны җыя, 200 чит илдән, һәм 600 инде Рәсәй төбәкләреннән. Әлеге форум яшьләр көнгә килеп булмайды. Мәрәткәнне килербез. Һәм инде шулай безнең киләсе Гамин татарча яшәм акциясенә 20 ел. Шунда да концертына сезне көтеп калабыз. Һәм инде минем чыгышым тәмамлана. Хөрмәтле эшмәкәрләр, төбәктә яшьләр чаралары сезнең ярдәмегез белән уза. Аның өчен сезгә бик зур рәхмәт.
Һәм инде чыгышның ахырында шуны әйтәсем килә, милли хәрәкәттә яшьләр бар, алар күп, алар көчле, ләкин алар белән эшләргә кирәк. Һәм эшләү өчен аларның үз кыргызда тотуыгызны сорыйм, аларга яңа мөмкинлекләр тудыруыгызны сорыйм. Алай булса, безнең якта киләчәк күтәр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Райнур чыгыш ясады, шул вакытта мин бөтен форумга Мөхтәрәм Рөстәм Нугаевка җиткерәсем килә. Аларның гаиләләре монда, әтиләре Рәүф абый, ул безнең Аксакаллар шурасы рәисе, үз вакытында Башкортстанда туып, яшәп. Әтиләре Гөлзия ханым монда 4 балалары, 7 оныклары, әле оныклар Allah узын гомер бирсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйтәсем килә, безнең инде бу быел форумыбыз шуңгы очрашу булса да Казанда, әле алда күп чаралар була, сезгә барабыз, монда киләбез. Шуңа күрә йомгаклау түгел әле, ай ярым эш бар, план нигезендә эшне алып барабыз. Шул вакытта инде шулай очрашып, мәркәзебез Казанда, районнарны, шәһәрләрне карап, без аралаша очрашып, һәм менә безнең инде шушы форумда рәисебез Рөстәм Нургалиев булу безнең өчен бер караганда зур уңыш, зур горурлык, бәхет. Икенче караганда инде безнең каршыда яңа бурычлар куюда. Шуңа күрә Мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич, мөмкин булса, безгә яңа бурычлар куйсагыз. Хәерле көннәр, хөрмәтле милләттәшләрем, чын күңелдән һәммәгезне дә күрергә бик шат. Кем беләдер ешрак күрешәбез, кем беләдер сирәгрәк. Әлбәттә, кем ул эшмәкәр? Эшмәкәр ул һөнәрле кеше. Үзен үзе туйдыра һәм бүтәннәргә дә эш бирә. Татарстан, татар милләте эшмәкәрләре biz sizga tayanib ishlaymiz. Albatta bizning tatarlarning birlashgani Tataristonda yashaydi. O'tgan yillarda da Rossiyaning tubaklarida da ko'p tatarlar. Ham sizning xizmatingiz, sizning urishingiz mana bu bizning millatning kuchli bo'luvida bek zo'r ulush. Sizga mana hammagizga da xizmatingiz uchun, bizning bilan birga bo'lganingiz uchun zor rahmatlar yetkazim kelyapti. Bek zo'r rahmat sizga. Yana burçlar qo'yib bo'lmaydi. Burç qo'yilgan, biz millatimizni saqlarga tegish, dinimizni saqlarga tegish, tilimizni saqlarga tegish. Albatta, nevidenga o'xshashdi, o'xshada vaqt tugul, aning sonunda. Shunga ko'ra sizdan bizneslaringiz o'ng'ay bo'lsin. Şol o'ng'ay biznesdan indir ulushi bir ulushi masjidga, bir ulushi nega, bir ulushi nega. Şolay etib, kelajakda da motor etib ishlarga nasib qilsin. Xudoy taolo yordam ko'rsatsin sizga. Rahmat. Tatariston Respublikasi reisi ukazi negizida Tatar milliy madaniyatini saqlowga ham o'stiruvga zo'r ulush kirituvlari, aktiv ijtimoiy ishlanmalar uchun Tatariston Respublikasi oldindagi qozonishlar uchun orden medali bilan Tatariston Respublikasining Sverdlovsk өлкәсендәге doimiy vakili o'rinbosari, Sverdlovsk өлкәсе Ural Tatarlari Tatar Kongressi va ijtimoiy uyushmasi raisi Sayfulina Akaviya ahkam xizmati. Tatariston Respublikasining fidakar xizmati uchun medali bilan bo'laklandilar. Tatariston Respublikasi Ma'arif һәм фән министрлыгының Milliy Ma'arif idarasi Tübakara xizmatdashlik sektori müdiri Musina Gülya Ferhat kızı. Sochi şəhərinin Tatar Milli Mədəni Muxtariyəti şəhər ictimai uyushmasi sovet a'zosi Ramazanov Rinat Abdulahadova.
Түбән Новгород өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы Хафизов Камил Мансур улы. Марий-Эл Республикасы татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы Шаһи Әхмәтов Даил Габдулла улы. Татарстан Автономиялы Совет Социалистик Республикасы төзелгән 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Нижневартовск шәһәренең мирас татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы Азиков Ринат Исмаилова. Башкортстан Республикасының Берлек мәдәни мәгърифәти төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы, педагогия фәннәре докторы, профессор Асадуллин Раил Мирбай улы. Нижневартовск шәһәренең мирас татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы Низаметдинов Әлзам Анган улы. Россия мөселманнары үзәк дини нәзарәте составындагы Ульяновск өлкәсе мөселманнары төбәк дини нәзарәте иҗтимагый советы әгъзасы Якупов Марат Гөлфан улы. Күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлекләре өчен Татарстан Республикасының халык артисты дигән мактаулы исем Үзбәкстан дәүләт филармониясе вокалчы артисты, солисты Халдарова Фируза Мөхәммәд Али. Татарстан Республикасының Казандан мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем Киров өлкәсе Нократ районы Сосновка шәһәренең судостроитель мәдәният йортының Идел татар җыр ансамбле үзешчән халык коллективы хормистры Сабирова Әлфия Вазифовна. Эшчәнлектәге казанышлары өчен Татарстан Республикасының Ак Казандан физик культура хезмәткәре дигән мактаулы исем Россия җыелма командалары спорт әзерлеге үзәгенең Россия Федерациясының көрәш буенча җыелма спорт командасы баш тренеры, Россия көрәш федерациясе вице-президенты Нурманов Равил Куюловна. Татарстан Республикасы рәисе буйрыгы нигезендә милләтләр арасында татулыкны һәм тынычлыкны ныгытуга, татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәте белдерелде. Пермь крае Барда районының татар һәм башкорт мәдәни үзәге әгъзасы Амина Турсан Камиловна. Каралын шәһәренең Нур татар башкорт милли мәдәни җәмгыяте рәисе Мусин Илнур Мансап улы. Ухта шәһәрендәге бердәмлек татар милли мәдәни мөхтәрияте советы әгъзасы Фатахова Валя Кудаш кызына. Бүләкләр тапшырылды.